Hayırlı kеш. Соңғы 10 елда Татарстанда рак белән чирләүчеләр саны 22%-ка арткан. Узган ел мәгълүматлары буенча онкодиспансерда 115 мең кеше исәптә тора. Чир тиредә, юан эчәктә һәм күкрәктә аеруча еш очрый. Шул ук вакытта онкология белән чирләүчеләр саны артуны, белгечләр диагностика ысуллары камилләшү һәм чирне башланган чорында табып алу мөмкинлеге булу белән дә бәйлиләр. Бу чирне дәвалау җиңелрәк узачак дигән сүз. Студиябыз кунаклары белән бүген нәкъ менә профилактика турында сөйләшәчәкбез. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Әле моннан 10-15 ел элек бабайлар хәтта ул сүзне әйтергә дә курыктылар. Бүген халык ракның нәрсә икәнен беләме һәм без менә 1-2 җөмлә белән гади генә әйтеп аңлатып бирә алабызмы ракның нәрсә икәнен һәм халык куркамы әле дә? Рак ул җыелма һәм образлы төшенчә. Беренче буларак бу рак сүзен 17 гасырда медицинага кертә Верхов исемле Верхов фамилияле патологан атым. Ул шушы яман шушы авыруыннан вафат булган кешенең мәетен тикшергән вакытта таба шушы шишне һәм аны кискәндә аңа ул аны ракка ошата, диңгездә яши торган ракка ошата һәм аты шушы шишне рак дип. Шуннан киткән сүз бу образлы төшенчә ул үзенең иченә ала шушы яман шишләрне. Яман шишләр турында бара сүз бүгенге көндә куркалармы, куркмыйлармы? Бу турыда белүенә карый, белүенә. Ничек аны давалап була, ничек аның белән яшәп буламы, яшәп булмыймы? Шул ук үткән гасырларда әле ул шушы яман шиш белән, явыз душман белән ул вакытта да көрәшкәннәр. Билгеле шушы күкрәктә булган яман шиш авыруын кайнар тимер белән кисеп алу билгеле тарихта. Бүгенге көндә давалау усуллары операция белән генә түгел, һәм бик күп төрле давалау усуллары кулланыла. Ул да булса химиотерапия, ул да булса иммунотерапия, операцияләр һәм нурланыш белән давалау мөмкинлекләре бар. Бу урында без менә ликбез дигән өлешне әлегә туктатып торыйк. Җыелма термин дип әйттек. Яман шишләрне үз иченә ала, төрле органнарда булырга мөмкин һәм шунысын әйтеп узу мөһим. Бу безнең организмның үзенең күзәнәкләре. Аның бит инде бөтен хикмәте дә шунда һәм дәвалауның авырлыгы да шунда. Нәрсә генә дип әйтсәк тә, ул безнең үзебезнең күзәнәкләр. Һәм без шушы яман шиштәге күзәнәкләрне дәвалый башлаган вакытта бөтен организмга да зыян салырга мөмкин без. Шул ягы белән дә куркыныч булып тора ул. Айдар бүгенге көндә менә без әйтеп узган саннар 115 мең кеше учетта тора, исәптә тора дип әйттек онкодиспансерда. 22%-ка соңгы 10 ел эчендә бу чирнең күрсәткечләре арткан, күбрәк кеше билгеле дип әйтик инде. Бу нәрсәдән килә? Без яхшысын уйларга тырышабыз. Иртәрәк чорларында белдек, шуңа күрә саннар күтәрелгән дип, ләкин бәлкем ул 22%-та аның инде соңгы стадияләре дә бардыр. Әлбәттә, менә бу ачыклау дибәсе табиблар дип китәр. Шуннан да никадәр иртәрәк табибка мөрәҗәгать итә икән, кеше шул кадәр яхшырак. Һәм бу яман шиш белән бәйле генә түгел, гомумән бөтен авырулар турында мин һәрвакыт әйтеп киләм. Моның өчен безнең шул диспансерлаштыру, кисәтү усуллары, төрле чаралар үзенә карата, үзенең сәламәтлегенә карата игътибарсызлыгы һәм менә шушы ваемсызлыгы дип әйтер идем. Чөнки әгәр дә кеше мөрәҗәгать итә икән табибка һәм ул көтә ниндидер бу тылсымлы күренешне, без аны бер дару, тимә дип әйтәбез бит инде, менә мин табибка киләм икән, ул һичшиксез мине сәламәтләндерәчәк, һичшиксез авыруны алып атачак һәм мин рәхәтләнеп, алга таба яшәвемне дәвам итәчәкмен. Ләкин барыш та табиблар кулында түгел. Без моны бик яхшы беләбез. Шуңа күрә саннарны әлбәттә менә булай сүтеп карарга кирәк. Менә безнең белән Skype аша элемтәдә яман шиш белән күзгә күз очрашкан кешеләр. Исәнмесез, хәерле көн. Ләйсән, сездән башлыйк. Сез курыкмыйча үзегезнең яман шиш белән очрашуыгызны әйттегез. Ни сәбәпле әйттегез? Гадәттә аны ничектер әйтмичә калу яклы күпләр. Үзем шушы юлны үткәчтән, дәвалану, операцияларны кичергәннән соң халыкка, тамашачыларга әйтергә уйладым. Ни өчен? Чөнки
Бик озак уйладык инде без бу әйтергәме, юкмы, ләкин инде менә ничектер халыкта бу шир белән авыручылар бик еш очраганлыктан, минем безнең тормышта якын тирәдә инде туганнар, дуслар арасында бик еш булгачтан, менә үземнең шушы юлны үтүем, шушы үтү тарихын сөйләргә уйладым мин дөресен әйткәндә. Ләйсән, менә диагнозыгызны белдегез. Ниндирәк эмоциялар, нәрсә кичердегез ул вакытларда? Ой, ул вакытта нәрсәләр кичергәнне мин инде дошманыма да күрсәтмәсен дип телим, чөнки бу шушы диагнозны ишеткән кеше генә аңлый минем ул вакыттагы халәтемне. Әлбәттә инде ул елауда булды, әлбәттә ул шушы ширне теге үзеңә кабул итә белүдә кирәк бит әле. Бик курку алдында калдым әлбәттә, һәм инде иң беренче чиратта шундый уй килә бит инде, ул начар уйлар гына килә, күпме яшәргә калган микән, бу ширне дәвалап була микән гомумән дигән уйлар килә. Һәм инде шулардан соң теге врачлар белән сөйләшә башлаганнан соң, әкренләшә тормышка кире кайта башлаганнан соң, мин инде үземә сүз бирдем, балаларым хакына, гаиләм хакына, әни хакына дәваланам дип, һәм бөтен күңелем белән врачларга ышандым һәм алардан ниндер ярдәм көттем. Ләйсән, сез элемтәдә булганда тагын бер сорауны ачыклап узасы килә. Кайсы вакытта, күп вакытта инде ул халык табибларга мөрәҗәгать иткәнче башта таныш белешләре арасында, ничектер инде менә эш серләрен ышанып тапшыра алган кешеләр арасында сораша башлый. Сез бу турыда сөйли башлагач һәм сезнең бу проблема белән очрашканыгызны белгәч, сезгә мөрәҗәгатьләр булдымы? Менә шушы шир белән очрашкан кешеләрдән һәм иң еш бирелә торган сораулар, нинди сораулар иде? Кеше кайсы ягыннан курка яки кайсы ягын белеп бетерми икән бу өлкәнең? Беренче тапкыр теге халыкка сөйләгәч тә социаль челтәрләрдә әйттем инде мин ул турыда. Шушы хәлгә калган, шушындый диагноз булган, минем күкрәктә булды бу рак шире. Һәм алар инде кая барырга, иң беренче чиратта кемгә мөрәҗәгать итәргә дигән сораулар белән миңа бик күп яздылар һәм инде мин әлбәттә үземнең шушы теге белгән белемемне дип әйтим соң инде белгән информацияны инде шушы гади халыкка инде теге һәрберсе белән диярлек аңлатырга тырыштым һәм инде иң беренче чиратта врачларга барыгыз, врачларга ышаныгыз дип аларны ничектер үземчә тынычландырдым дип әйтим соң. Менә үзем шушы юлны узган булганлыктан инде аларга да иң беренче чиратта врачларга йөгерегез дигән киңәшемне бирдем. Рәхмәт, Ләйсән, бу авыр минутлар артта калсын һәм алга таба инде сезне бары тик теге бәхетле, куанычлы көннәр генә көтсен дип телисе кала. Әле сезгә сораулар тагын булыр, безнең белән булыгыз. Менә шуннан да кеше рак белән очрашканнан соң бик авыр хисләр кичерәдер. Менә нәрсә эшләргә, ничек югалып калмаска, ничек төшенкелеккә бирелмәскә? Беренчедән инде монда якыннар бу кирәк, кеше белән чыннан да менә сөйләшергә кирәк, якыннарга әйтергә курыкмыйча, менә монда да без күрәбез бит әле Сәнгыймаева әйткәнчә, кешеләр белән киңәшергә, нишләргә икәнлеген, хисләреңне тыймаска, үзеңдә тотмаска, төшенкелеккә бирелмәскә, чөнки бу чыннан да менә депрессиягә бирелергә мөмкин кеше китергә, барысы да бу дәвалау процессына да тискәре йогынты ясарга мөмкин. Монда инде Ләйсәннең сүзләре шулай ук моңа дәлил булып тора. Мин үземә сүз бирдем, һәм теге үзен рухландырып тотуы да шулай ук зур роль уйнагандыр дип уйлыйбыз. Табибларга сорау бирәсе килә инде бу очракта, шулай ук менә безнең әңгәмәдәшебезнең сүзләреннән чыгып, аннан сорыйлар. Менә Ләйсәнгә язып сораучылар күп. Кая барым икән дип, бердә район хастаханәсенә бармаган, бердә теге горячая линия дигәннәргә шалтыратмаган, аларда бар бит инде эзләбрәк карасаң, ләкин менә җырчы кешегә аңа ышаныбрак мөрәҗәгать иткән. Бу табибларга ышанмаудан килә микән? Әллә безнең бу өлкә бик аксый дип саныйбыз микән без? Ни өчен менә шундыйрак әйләнгеч юллардан киләләр? Һәм монда бит әле шундый саннар да бар. Онкодиспансерда учетта торучы кешеләрнең бары тик 70% гына диспансеризация аша килгән кешеләр. Калганнары бит әле ансына да барып җитмәгән дип әйтүем. Нәрсә белән бәйле икән бу? Табибларга ышанмау бар дип уйлыйсызмы? Ул инде табиблардан ышанмау дип менә
әйтә алмасым. Безнең бит менә Татарстанда или Россия күләм алганда халык сәламәтлеген кайгыртмый. Әгәр дә инде берәр нинди авыру, берәр нинди жалобы баракка килсә дә, ул ули бетәр дип. Бетәр, иртәгә бетәр, 2 көннән бетәр, 1 айдан бетәр дип. Вот, менә шул халык безнең нәрсә эшләргә, менә көтмичә нәрсә эшләргә, беренчел онкологик кабинетларга мөрәҗәгать итәргә, нишләргә? Гомумән без бит инде теге табибларга, хастаханәләргә барырга яратмыйбыз. Менә шул хастаханәгә барырга яратмый безнең халык. Беренче жалоба барырга килү белән дә минем әйтәсем килә инде. Ни өчен яратмыйбыз микән? Чөнки дөрфалык белән очрашабыз. Безнең халык беренче яктан әйтәсем килә ялкау. Эштән соң бит хастаханәгә барырга кирәк. Бергә кайткач инде ул кирдән хастаханәгә барырга иренәләр. Шунда әйтәсем килә. Икенчедән, кеше менә миңа килә бит инде авырулар, мин алардан сорыйм да, нишләп иртәрәк килмәдең дип сорыйм инде. Алар әйтәләр, курыктым ди. Хастаханәгә килгәчтән әйтерләр миңа шушы яман шир авырун, шуның өчен халык хастаханәгә килергә яратмый, курка. Менә шушы курку нәтиҗәсендә заболевание көннән-көн инде ул үсә бара, прогрессировать итә. Шуңа инде ул менә бу теге стадияларда 3-4 кадетле менеп җитә. Әширгә шик туган очракта иң беренче кая барып була? Теләсә кайсы хастаханәдә бармы ул менә ул беренче ярдәм күрсәтә торган кабинетлар, менә ул онкология белән бәйле кабинетлар. Вот әнә безнең һәрбер кеше прикреплен үзенең бер поликлиникасына. Беренче булып кеше барырга тиеш үзенең участковый терапевтына. Участковый терапевт карый, әгәр дә инде менә подозрение яман шиш авырына булса, ул безне җибәрә больнийларны шушы первичный онкокабинетка. Первичный онкокабинетта инде утыралар онкологлар, сертификатлы. И беренче онкокабинетта үтә фильтрациясында була. Карыйлар нинди больной, нәрсә белән килгән, подозрение барманда, юкмы, әгәр дә инде подозрение булса, бирелә төрле обследованиеларга, обследованиелар күп, УЗИ, маммография булырга мөмкин, ФГДС, колоноскопия. Вот, шуннан соң шушы обследованиелар үткәчтән киридән больной килә үзенең онкологына, первичный онкокабинетка. Әгәр дә шушы вакытта табылса, яман шиш авыру инде, врач первичный онкокабинеттагы җибәрә инде больныйны онкодиспансерга. Аңлашылды. Бер яктан без хәзер сезнең белән олылар турында сөйләштек. Әле бит безнең балаларыбыз да яман шиш белән очраша. Һәм ни өчен без илебез белән аларга акча җыеп, аларны чит илдә дәвалыйбыз. Менә моның турында без рекламадан соң сөйләшербез. Хәерле кич. Таян ноктасы студиясендә онкология, яман шиш һәм аны профилактикалау чаралары турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Рекламага кадәр без бик шундый авыр өлкәгә балалар онкологиясына килеп җиткән идек һәм бу урында иң беренче күз алдына килә торган әйбер ул ярдәм кирәк, шуның кадәр акча кирәк, вакыт бик аз калды һәм әлбәттә инде чит илгә җибәрергә менә шуның кадәр акча кирәк дигән хәбәрләр бик күп тарала бүгенге көндә. Шуннан ук башлыйк, әйләнеп йөрмичә, ник алай ул? Без һаман да шул табиблар өлкәсенә килеп төртеләбез инде, җиһазы юкманың бездә, дарулары юкманың бездә, санкциялар аркасындамы бу, ни өчен шулай? Табибы юкманың. Менә балалар онкологиясына килгәндә акча җыю мәсьәләсен күтәрсәк, без ДРКБда балалар клиник хастаханәсендә шундый очракка дучар булабыз. Беренче очрак бу әти-әниләр иң алдан шәхсән Татарстанда, Рәсәйдә тулаем дәваланасы килмичә чит илгә китергә булалар. Менә шәхсән аларның теләге. Без моңа беренче комачаулый алмыйбыз, китәселәр килә икән, ярый китсеннәр дигән кебек инде. Икенче чак бала ДРКБда дәвалана, яисә федераль центрда дәвалана икән, шул чакта безгә тегеннән яманнан хәбәр килә. Социаль челтәрләрдә акча җыялар шундый балага, шундый диагноз белән.
Біз шуңа оптырыйбыз шына әйткәндә, чөнки медикаментлар бар, дарулар бар, җиһазлар бар. Менә инде әйтеп үтәсем килә, 21 елның 18 июньдә безнең аерым 6 этажлык бина төзелде бит инде онкология буенча. Техника актыгы сүз белән җиһазландырылган. Нәрсәгә җыеласың ул акча алайса? Бу әтиәнинең вижданында булсын дип әйтим инде. Баю теләге инде, менә шундый баю теләге. Ну, шулай дип әйтсәң дөрес булыр инде, дөресен әйтсәң, туры әйтсәң. Шулай була. Форсаттан файдаланып, шуны әйткәндә, акча җыю мәсьәләсен күтәрәләр. Безгә бу әлбәттә ошамый, врачларга ошамый. Бу безгә ниндидер теге пощечина кебек шикелле күк тыела, чөнки баланың теге дәвалануы яхшы бара. Башка ниндидер ысуллар куллану кирәк түгел инде, ягъни. Кирәк түгел, чөнки тагын әйтәсем килә, без онкология табиблары бер протокол буенча эшлибез. Европа табиблары, Америка табиблары дисеңме, Рәсәйнеке дисеңме, Татарстанныкы дисеңме, бер протокол. Бер протокол буенча шул медикаментлар белән дәвалыйбыз. Читлегә китеп, яхшырак булыр әле, тизрәк булыр әле дигән сүз юк. Өченчесе, бу инде безнең эчендә, табиблар эчендә бик авыр чак, бала дәвалана алмый. Өметсез. Шунда инде әтиәни кеше ятып калганчы атып калыйк дип шилдегә китергә булалар. Әмма менә шундук әйтәсем килә, менә бездә Татарстанда өметсез дигән менә шундый табга куелган бала, ул моннан 10 ел элек 11 сыйныфта укыйды. Хәзер ул чит илдә, Израильдә дәваланып, хәзер ул бала тапты. Менә моңа нәрсә дип җавап бирерсез? Андый 1-2 эш дип әйтим инде чаклар була торгандыр ул. Бу искәрмә буларак. Искәрмә булырга мөмкиндер инде. Андый чаклар булырга тиештер дә ул. Ул берникадәр теге мөгъҗиза булып та күренергә мөмкиндер. Зур әфәнде, сездән сорыйк әле. Бу яктан теге тәҗрибә ягыннан дип әйтик инде. Андый теге статистическая погрешность дигән, искәрмә дигән әйберләр еш очрыймалар, әллә да шул теге 1%, ярты процент кебек кенә гадәттәгечә бара әйберләрме? Бөтен өлкәдә дә. Бу әйберләр очрарга мөмкинләр. Чөнки ул диагностика вакытында может быть ниндидер погрешность булган булырга мөмкин. Ниндидер ошибка булган булырга мөмкин. Гистологиясендә һәм башка шундый диагностика өлешендә һәм прогнозны куйган вакытта, может прогнозны зуррак итеп куйганнар һәм әйткәннәр туганнарына шо өметсез дип. Өметсез дигән сүзне бик авыр әйтергә. Аңа полный обоснование ясарга кирәк, бөтен нәрсәне тикшереп, уже булмаган очракта гына монда бер нәрсә дә эшләп булмый дип, ул баланы я булмаса ул кешене дә паллиатив ярдәмгә күчерәбез. Андай бер бар. Но ул кешеләр арасыннан барып чит илдә дәваланучы һәм дәвалануның шулай ук нәтиҗәсе булмыйча кайткан кешеләрнең саны шулай ук күп. Алар 90%-тан артык өметсез дип җибәргән кешеләрнең алай нәтиҗәсез кайтуы. Мондый статистика да бар. Шулай ук менә икенче очрак, икенче сәбәп дип әйттегез инде сез, әйме? Ул барыбер дә яхшысына өметләнеп китүе. Монда мөмкинлек бар, монда дәва бирү шартлары бар, барысы да, ләкин чит илгә китү теләге дә зур. Моның сәбәпләре миңа калса, әлеге дә баягы бер төрле стереотиптер бәлкем, менә шуны сездән ишетәсе килә, табиблар дурфа. Айруча, менә шушы инде теге соңгы стадияләрдә ятучылар ярдәм кирәк булган вакытта, бәлкем алар инде өметсез дип тә санала торгандыр. Аларга карата айруча табибларның бер төрле дурфалыгы, салкын карашы, менә инде соңгы атнасын яшәп ятырга мөмкин. Менә шунда да инде типкәләп, сүгеп, кычкырып йөртәләр дигән сүзләрне ишетергә туры килде. Мин үзем ишеткәнне әйтәм. Моңа ничек дип җавап биреп була? Бу бәлкем табиблар җитмәүдән һәм бер айдар әйткән иде, выгорание дигән әйбер. Теге профессиональный выгорание дип әйтәләр бит инде. Шуның белән бәйле микән ул? Һәрбер сүзегезгә шулай дип җавап бирәм, чөнки ул булырга тиеш түгел, конечно, дурфалык, но особенно менә шушы паллиатив ярдәмгә күчкән авырулар, алар инде бик һәрбер сүзгә сизгер, алар һәрбер сүз, даже карашка сизгер булалар, чөнки уже ул үлем белән көрәшә торган кеше. Монда бу өлкәгә инде паллиатив ярдәм күрсәтү өлкәсенә
иң тәҗрибәле һәм иң стойкий табибларны һәм иң стойкий шәфкать туташларын куярга кирәк. Но әйтер идем, бу өлкәдә кадрларның җитешмәүлеге бар бүгенге көндә, особенно паллиатив ярдәм өлкәсендә. Ул бездә генә түгел, Татарстанда да, бөтен Россиядә шулай. Шулай ул бөтен илләрдә дә шулай. Мин күп илләрдә булган бар бу өлкә буенча шөгыльләнеп. Дорфалык шул менә эмоциональный выгорание, шуннан күбрәк. Ул авыр больныйлар, авырулар белән узак эшләгәннән соң кешеләр берничә айда уже күбесе кеше буларак икенче кешегә әйләнәләр. Мин дә күптән түгел бу авыр диагноз белән, куркыныч диагноз белән күзгә-күз очраштык. Минем бик якын кешем очрашты һәм шуны аңладык без менә шуннан соң. Бу бары тик синең гаиләңнең трагедиясе гына. Табиблар өчен ул бары тик эш. Алар аңа ияләшә. Ул алар өчен теге трагедия түгел, ул бары тик синең трагедия. Син нәрсә эшләргә белмисең, син кая килеп сугылырга белмисең. Бәлки психологлар кирәктер, бармы алар? Психологлар кирәк бу өлкәдә, чөнки һәрбер авыруга беренче тапкыр диагноз куелганнан соң, аннан соң икенчесе ул да булса давалау өлешендә һәм особенно менә шушы 4-нче стадиядә булмаса паллиатив ярдәмгә күчерелгән авыруларга психологлар бик кирәк. Психолог кирәк авыруларга гына түгел, авыруларның туганнарына, алар белән бергә булучы туганнарына һәм алар янында алар белән шушы авыру белән эшли торган туганнарына кирәк психологлар. Даже кеше вафат булганнан соң аның туганнарына психологлар кирәк. Особенно балалар турында сүз барганда, яшь кешеләр турында сүз барганда психологлар кирәк була, даже вафат булганнан соң кешедә. Менә тагын скайпка без әйләнеп кайтыйк. Дания ханым, сезнең янда кем булды, кем ярдәм итеп торды менә шундый авыр сынау аша узырга? Исәнмесез, хәерле кешеләр. Беренче чиратта гаиләм булды инде минем янымда, тормыш иптәшем. Мин авырганда минем балам әле бәләкәй иде, кечкенә иде. Туганнарым, апам, абыем, әнием ул вакытта исән иде. Барсылар ярдәм иттеләр. Рәхмәт. Табиблар ягыннан менә табибларга карата әйтелгән сүзләр белән сез килешәсезме, әллә сез башкачарак тәҗрибә күрдегезме? Килешәм. Беренчедән әйтәсем килә, психолог ярдәме бик кирәк. Авырган кешегә ул диагнозны белгәннән соң, диагнозны җиңел генә кабул итеп булмый. Эчендә җаны булган бер кеше дә ул диагнозны җиңел генә кабул итә алмый. Шуңа күрә психологларның ярдәме бик кирәк. Һәм врачларның, менә мин үзем врачларга бик нык рәхмәтлемен. Аларга ышанырга кирәк тулысынча, аларның сүзләрен тыңларга кирәк. Менә мин хәзер шушы авыру буенча бит инде үземнең блогымны алып барам. Мин һәр вакытта әйтәм. Иң беренче чиратта врачларга ышанырга кирәк. Чөнки хәзер медицина бик нык алга киткән бездә. Алар врачларны тыңлап, аларның киңәшләрен тыңлап, нинди дава билгелиләр барсында үтәп эшләп барырга кирәк. Чынлапта бу приговор алдында калу кешене теге менә бик психологик яктан да сыный. Шулай гаиләнең дә сыный бу. Чынлап та бу теге гаилә эчендә генә бу проблема кала. Һәм инде күпләр бу турыда сөйләргә, әйтергә куркалар. Һәм мин үземнең ягымнан әйтәсе килә инде, бары тик врачларга ышаныч, Аллаһ Тәгаләдән сорау гына кешене бу ширктән котылдырырга мөмкин. Һәм инде вакытында күренергә кирәк. Бигрәк тә хатын-кызлар менә бу күкрәктә булган очракта инде аны хатын-кыз иш шартларында үзе дә сизә ала һәм бу приговор түгел бу очракта. Иң беренче чиратта инде тиз арада үзеңне кулга алып, врачларга барып, анализларны биреп һәм алар әйткән лечениене алырга кирәк дип әйтәсе килә. Зур рәхмәт. Бу нуктада түгәлләрбез мөгаен. Дөрестән дә без бүген кисәтү турында сөйләшәбез һәм бу очракта бары тик даими рәвештә табибларга күренеп торырга кирәк һәм яман чирне кисәтү өчен бернинди гайре табигый эзләнүләр, тикшерүләр үтәргә кирәкми. Барысы да безнең янәшәдә генә дип тәмамлыйбыз. Язмыштан узмыш юк дип әйтсәләр дә, Аллаһ Тәгалә сакланганны саклармын дип әйтә. Шуңа күрә профилактик чаралар турында бер үк онытмыйк. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.
Bu сөйләргә дә сөйләргә